Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Карават урынына эскәмия, түбә урынына чиста күк йөзем. 33-нче комплекста яшәүчеләр йортсыз кешегә зарлана. Милли герой кебек каршы алдылар. Якты кушаматлы хәрби хезмәткәр 1 елдан соң туган ягына кайтты. 3 ел урамда безнең редакцияга шундый шикаят килде. 33-нче комплекс халкы сүзләренчә, Эврика мәдәни үзәге янындагы территорияны йорт җирсезләр басып алган. Алар эскәмияләрдә йоклыйлар, үзләреннән соң чүп һәм пычрак калдыралар. Барысында үзәк хезмәткәрләренә җыештырырга туры килә. Безнең төшерү төркеме урынга чыкты һәм вазгыятьне ачыкларга тырышты. Фәрит Гомәров 78 яшь, ул инде 3 ел урамда яши, балалары һәм хатыны һәлак булган, арендага алынган торак өчен түләргә акчасы калмаган. Шулай итеп йортсыз калдым ди Ират. Аның сүзләренчә, сәламәтлеге белән проблемалар аркасында ул эшли алмый, пенсияны теркәлү булганда гына алырга мөмкин. Я ходил в приют там внизу, я забыл, как район называется. Ходил, они не принимают. Иди комиссию проходи, деньги нужны. И все. Такие дела. Фәрит Гомәров Эврика мәдәният үзәгенең балалар майданчыгында кунак клуб хезмәткәрләре сөйләвенчә, мондый картинаны алар 3 ел дәвамында күзәтәләр. Аларның һәр иртәсе балалар килгәнче территорияны тәртипкә китерүдән, майданчыктан шешәләрне, тәмәке төпчекләрен җыештырудан башлана. 33-нче комплекста яшәүчеләр үзләреннән соң чүпне нәкъ менә йортсызлар калдыруына ышана. Аларның да тора торган урыннары бар, шул урыннарга урнаштырырга ярдәм итүне сорарым мин. Чөнки балалар уйнаган җирләрдә мондай ямьсез күренешләр тоже яхшы түгел бит инде. Яхшы түгел балаларга да, үзебезгә дә. Бу иратны без күрәбез еш Эврика территориясында, ул шунда йоклый да, шушында ашый, шушы киемнәре белән балалар утыра торган скамейкаларда йоклый, шунда балалар яңадан яшәниләр, балалар белән килеп утыралар. Мин бу антисанитария инде бу безнең учреждение янында. Без Фәрит Гомәровка ничек ярдәм итеп булганын белү өчен Перекресток социаль адаптация үзәгенә мөрәҗәгать иттек. 18 января 2024 года был определен, после восстановления всех документов, полного пакета документов был определен в дом-интернат. Всего последние годы он обращался в Центр социальной адаптации трижды, то есть все 3 раза он направлялся в дома-интерната. Последний раз из дома-интерната он выбыл 31.05.24 года. Фәрит Гомәров арендага алынган фатирда яшәргә ниятләгән иде дип сөйләде Дмитрий Ларин. Аны интернат йортка 6 тапкыр җибәргә тырышып караганнар. Тик ул даими рәвештә ярдәмне кире каккан һәм Перекресток үзәгеннән киткән. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Милли герой кебек каршы алдылар. Безнең төшерү төркеменә якты кушаматлы СВО катнашучысы шулай дип белдерде. Айдар Сайфетдинов Татарстанның күп халкына таныш, аның плакатлардагы фотосурәте башка иратларны ватанны якларга рухландырган. 1 ел элек ул Днепр ярында яраланган иде. Санкт-Петербургта дәваланды, күптән түгел генә республикага кайтты. Бигеш аэропортында аны туганнары, якыннары, Чаллы мэры Ноэль Мәхдиев һәм безнең төшерү төркеме каршы алды. Оркестр һәм алкышлар арасында Айдар Сайфетдинов 1 елдан соң туган җиренә беренче адымнарын ясый. Я больше года не был на родине, и вот сейчас вернулся. Я даже представить себе не мог, что меня будут на родине так встречать, как будто национального героя. Я себя таким не считаю. Я обычный солдат, обычный военнослужащий парень, который защищает нашу родину. Айдар Сайфетдинов ватан-ана җыры яңгыравын бик теләгән һәм шулай булды да. Аны хатыны Мария госпитальдә үзенең хыялларында иренең ничек каршы алуларын сурәтләгән. Безнең өчен Айдар белән бөтен гаилә өчен бу иң зур, иң бәхетле көн. 1 ел һәм 1 ай Айдар өйдә булмады. И бүген менә шушы сүзләр Татарстанга рәхим итегез.
Алар минем өчен, Айдар өчен иң жылы, иң күңелле, иң бәхетле сүзләр. Айдар Сайфетдинов 2024 елның 13 июнендә Днепр ярында яралана. Бу хәл төнлә була. Ират пехотага каршы минада яралана, 2 аягын югалта. Ул Санкт-Петербургта дәвалана. Киров исемендәге хәрби медицина академиясендә аның белән Шолымры Ноэль Мәгдиев таныша да инде. Ты давай подлечись, Айдар. Наступит время, мы обязательно с тобой увидимся. Но он не ожидал, конечно, нас увидеть утром в самолет. И сказать, что мы не только на торжественных мероприятиях, мы всегда будем рядом. И не только с тобой, но и с твоими сослуживцами, бойцами. Это наши ребята. Махсус хәрби операция зонасында Айдар Сайфетдинов 2022 елдан бирле булган сугышчан хәрәкәтләр ветераны батырлык ордены кавалеры. Аның хәрби батырлык өчен һәм Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен медальләре бар. Бу бүләкләр Иратның батырлык белән ватан намусын яклавын һәм Россиянең яңа төбәкләрендәге тыныч халыкны яклавын күрсәтә. Хәер, туганнары өчен дә, бик күпләр өчен дә Айдар Сайфетдинов герой. Без аны бик нык көттек. Biz аны яратабыз, бик горурланабыз. Үзебезнең Айдарыбыз белән горурланабыз. Шундый авыр моментларда ул безнең беренче мобилизациядә эләгеп китте. Хәзер менә шатлык белән көтеп алабыз. Инде алдагы тормышында анарга бәхет, шатлык безне шулай куандырып, шатландырып яшәсен. Айдар белән Мария Сайфетдиновларның туганнары бик дулкынланалар иде. Алар бит аны елдан артык күрмәгәннәр. Туганнарын каршы алу өчен алар Әлмәттән һәм Ярчалыдан килгәннәр. Сагать 4-тә үк торып утырдым. Бунукны көтәргә, каршы алырга, шатланып, куанып. Алдагы шулай шатлыклы көннәре булсын, исән-сау булсыннар, бәхетле булсыннар. Ул безнең искиткеч патриот. Армия сафларында да, Япониянең утрауларында хезмәт итеп, илебезнең чиген саклады. Инде менә СВО башлангачтан беренчеләрдән булып китте. Бик каты борчылабыз, чөнки күптән күрешмәдек. Бик нык сагындык, көтәбез Айдарны. Айдар Сайфетдинов Зәй районының Якты күл авылына кайтырга тели. Үз вакытында ул нәкъ менә авыл исемен үзенә кушамат итеп алган да инде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Белорус оя киемнәре һәм Төркия текстиле ярминкәсе тагын Ярчаллыда. Барлык сезонга иратлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар оя киеме. Шулай ук мендәр, юрганнар, урын җир әйберләрен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча алырга була. Шоулар янәдән үзләрен Белорусидан сыйфатлы уңайлы оя киемнәре белән сөендерә ала. Иратлар һәм хатын-кызлар коллекциясының киң сайлап алу мөмкинлеге, шулай ук үтемле бәяләр сатып алучыларны сөендерәчәк. Представляем инновационную модель на проблемную ногу, туфли из натуральной кожи ягненка с трансформируемым задником. Мягкая, дышащая кожа ягненка обеспечивает бережное прилегание к стопе, предотвращая натирание и дискомфорт. Особенность модели – гибкий задник, который легко складывается и превращает туфли в удобные сабы. Это решение идеально для тех, кто ценит комфорт, функциональность, стиль и удобство на каждый день. Тәкъдим ителгән бардык моделләр фабрикада җитештерелгән. Күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга оя киеме сайларга була. Бер дә шулай ук Төркия текстиле дә тәкъдим ителә. Большой здесь выбор. У меня нога проблемная, поэтому я сюда пришла инде покупать. Здесь выбор есть, можно покупать. Уңайлы оя киемне һәм төрек текстилен Ярчаллыда Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Без сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Отдыхай, мам, я сам приготовлю. Хорошее поколение воспитали. Ветчина домашняя 400 грамм 159,90. Все лето в Покабата при бронировании дня рождения скидка 20% на билеты, а также оформление домика, поздравления от ростовой куклы и торт в подарок. Пока лето!